Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Юктан бар кылучы, безгә тәрбия бирүче, олылык һәм бөеклек сахибы, галәмнәр Раббысы Аллаһка мактау. Сәламнәребез булсын пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафага салават, гаиләсе һәм әсхабына салаты сәлам булсын. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя расулина Мухаммадин ва алихи асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я Раббым, үзеңнең ризалыгыңны өмет итеп, шөкер намазын, ике рәкать шөкер намазын укымакка Аллаһу акбар. Субханaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ta'ala. Аллаһу акбар. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين Ya Rabbim, үзеңнең ризалыгыңны өмет итеп укыган намазларыбызны, рүкләребезне, сәҗдәләребезне, аятьләребезне, зикр вә тасбихларыбызны, үтенечләребезне кабуллардан кылсаң иде, булган гына хаталарыбызны гафулардан кылып, үзеңнең рәхмәтеңә, бәрәкәтеңә ирешергә насыйплардан кылсаң иде, исән-имин генә уңышларыбызны җыеп алсак иде, үзебезнең үзеңнең рәхмәтеңне тоеп, алга таба да хәүф-хәтәрсез генә үзең ризыкларыңны кабуллардан кабул алырга насыйплардан кылсын. Раббана атина фид дөнья ва фил ахирәти. Я Рабб. Ходайның хәер-фатихасын алып, Аллага тапшырып, уборканы башлыйбыз. Быел да бу инде безнең 24-нче уборка була. Рамил абый синең белән, әйме, Рифат, син кайчан башлаган идең? 14-нче елны. 14-нче ел эшләй. Ха, 14-нче ел. Әтиләрең белән инде. Мин әле теге үземнең эшләвен әйтәм. Тормыш чикмәсеннән барыдыр инде. Монда инде менә барыбер әле пенсия яшендә булуга карамастан Рамил абый да ташламый, һәм инде монда өлкәннәр байтак инде хәзер менә. Мөнәвәр абый синең белән гомер буе шушында, шушы хуҗалыкта. Равил абый синең белән, һәм инде Рөстәм Шакирҗанович без тоже инде 24 ел шушы хуҗалыкта хезмәт куябыз. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк, елдан-ел техникаларны яңартып торабыз. Әле менә Альбина апа белән искә алып тордык. Элек шушы җиргә, шушы басуларга чыгып китә иде 8-әр, 9-ар комбайн. Әмма ай, ай ярымга сузыла иде уборка. Хәзер инде техникалар, комбайннар шундый мощный, яхшы. Уборканы инде 10 көндә төгәллибез. Погодасы булганда, главный һава шартлары әйбәт булып, барыбыз да исән-имин булып, вакытында югалтуларсыз җыеп алырга язсын. Амин. Проблемалар булмасын, барыбызга да матур итеп кенә эшләргә, егетләр. Шул минем теләк. Аллаһ ярдәменнән, бәрәкәтеннән ташламасын. Шулай да. Амин. Амин. Шулай булсын. Без дә шул теләкләргә кушылабыз. Бөтенесе дә дөп-дөрес. Шушылай Ходай әйбәтлек, матур итеп кенә погоданы бирсә, безнең полный Радик Шәрипович техника белән полный әзер. Ул игеннәр бар. Ходай ташламасын да, үзебез исән сау булып, матур итеп кенә бергәләп җыеп алырга язсын. Амин.